Yıl sayın 2 avgustda hava desanti askerlerinde hizmet etüşüler haykeli yanına jıyıla. Rayon boyunca 150'den artıq zeyli desantçı ismin yırtı. Maxsus harbi operatsiyada qatnaşuşı Lesnik pozivnoylı harbi de desantçılar safında. Hazır ise туған якларына кыска вакытлы ялга кайткан. Служили со мной парни. Кто-то в Нижнекамске живет, кто-то в Казани, в Альметьевске. Я и Чечню уже прошел. Сейчас вот на Украину пошел. Митинг десантчылар хөрмәтенә куелган хайкел янында дәвам итте. Район җитәкчелеге дә һава десант гаскәрләре көне белән тәбрикләде. Сегодня, в это непростое время, когда у нас идет специальная военная операция, вы первыми откликнулись. Многие ветераны, десантники в настоящее время находятся в зоне специальной военной операции, несут службу. Благополучия вашим семьям. Им спасибо за то, что это ваш тыл, это ваша поддержка. Еще раз с праздником. Армияда хезмәт иткән еллары еракта калса да, аларның берсе дә тәүге тапкыр парашют белән сикерүен онытмый. Ул вакыттагы кичерешләрне десантчылар бүгенгедәй хәтерли. Очрашуны дәвам итеп, зәңгәр беретлылар һәйкәл янында истәлеккә фотога төштеләр. Хәрби бурычларын үтәгәндә һәлак булган иптәшләрен 1 минут тынлык белән искә алып һәйкәлгә чәчәкләр салдылар. Адилә Борханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре.